Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. 2 миллион сумға алдағаннар, тоғын бір әлмәтлі қырғалдарлар құрбаны болған. Күшмә кеңешмә, Оқтөбәдә авылларны үстерү мәсьәләләре буенча сөйләштеләр. Блокада койтавазы, әлмәт студентлары өчен хәрби патриотик чара узды. Хәрби комиссариат хезмәткәрләре исеме астында кыргалдарлар халак булган әлмәтленең кызын алдаганнар. Зыян 2 миллион сумнан артык. Бу хакта безгә Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча матбугат хезмәте хәбәр итә. Бу хәл хәрби комиссариаттан шалтыратудан башланган. Билгесез кеше кызның үлгән әтисенә зур күләмдәге акчалар барлыгын хәбәр итә. Бу акчаларны рәсмиләштерү өчен паспорт һәм СНИЛС мәгълүматлары кирәк ди телефонның икенче ягындагы кеше. 27 яшьлек кыз, икедә уйламый, барысын да әйтеп бирә. Икенче көнне кызга үзләрен федераль куркынычсызлык хезмәте вәкилләре дип тагын шалтыраталар. Хатын-кызны бер илнең кораллы көчләрен финанслауда гаеплиләр. Төрмә белән генә түгел, балаларын гаиләдән алу белән дә куркыталар. Ул куркып яшерен хезмәттәшлеккә ризалаша. Корбан онлайн банкка керү мөмкинлеген ачарга мәҗбүр була. Кыргалдарлар кушуы буенча ул 1 миллионлы җинаятьчеләр счетына күчерә. Мошенниклар белән сөйләшкәндә хатын үзенең игезәк сыңарында да шундый ук сума барлыгын әйтә. Мошенниклар бу акчаны да күчерергә кушалар. Ул сеңлесе счетыннан үзенә 1 миллион сумга якын акча күчерә һәм аны да җинаятьчеләргә җибәрә. Гомуми зыян 2 миллион сумга якын. Аферистлар зыян күрүчедән алтыннан эшләнгән бизән әйберләрен һәм көнкүреш техникасын сатуын таләп итә башлыйлар. Шуннан соң ул үзенең алданганын аңлый һәм полиция бүлегенә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта бу факт буенча Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара. Хәзерге вакытта полиция хезмәткәрләре тикшерәләр һәм вакыйганың барлык шартларын ачыклыйлар. Әлмәт полициясе тагын бер кат искәртеп үтә. Көч структуралары һәм хәрби комиссариат хезмәткәрләре бер кашында телефон аша шәхси мәгълүматларын таләп итми һәм куркынычсыз счетларга акча күчерүне сорамый. Асыл Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы иҗтимагый советы Октөбә бистәсендә күчмә киңәшмә уздырды. Әлеге очрашу ачык диалог һәм тәҗрибә уртаклашу өчен мөһим мәйданчыкка әверелде. Очрашу дәвамында җәмәгать активлыгы, халык белән үзара бәйләнеш һәм җирле инициативаларны гамәлгә ашыру мәсьәләләрен карады. Катнашучылар авыл яши семинары аша авыл җирлекләрен үстерүнең мөһим проектлары белән дә таныша алдылар. Авыл яши проектының төп максаты эшкуарларга, агробизнеска ярдәм итү чаралары хакында халыкка мәгълүмат җиткерү. Мондый семинарлар районда ел агымында үткәрелә һәм бүгенгесе Октөбә җирлегендә яшәүчеләр өчен уза. Семинарда сәламләү сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов чыгыш ясап, проектның авыл үсеше, яшәеше өчен ни дәрәҗәдә мөһим булуын ассызыклады. Көн тәртибе буенча семинар киңәшмәдә федераль грант программалары, авыл хуҗалыгы юнәлешендәге республика программалары, соңгы елларда аларның гамәлгә ашуы хакында чыгышлар тыңланды. Чыннан да бик кирәкле проект. Үзебезнең авыллар, менә безнең Рөстәм Нургалиевич та әйтеп китте, авыллар булганда гына безнең республикабыз яшәячәк, республиканың нигезе авыллар дип әйтеп китте ул. Авылдагы яшьләрне калдыру, авылга яңа яшь гаиләләр җәлеп итү өчен бик кирәкле проект. Бунда яңа безнең предпринимательствода торак йортлар буенча да инде авыл хуҗалыгын үстерү һәм торгызу буенча бөтен программаларны без менә шушы семинарда күрә алабыз. Азат Әхмәтшин фикеренчә, хәзер авылда яшәү өчен заманча мөмкинлекләр бар. Безнең 650 кеше авыл җирлегендә барлыгы, яшьләр безнең кызыксыналар, әйләнеп кайталар, чөнки безнең инде шулай Татнефть җәмгыяте белән поддержкасы ярдәмендә яңа клуб функциялы үзәк төзелде. 3D технология белән һәм садикта да, мәктәптә дә ремонт эшләре башкарылды. Очрашу дәвамында җәмәгать активлыгы, халык белән үзара бәйләнеш һәм җирле инициативаларны гамәлгә ашыру мәсьәләләрен карады. Катнашучылар алдында 2025 ел эшчәнлеге хакында иҗтимагый совет әгъзасы Нина Хвалиева чыгыш ясады. Ул бистәдә башкарылган эшчәнлекне бәян итеп, Татарстанның көмеш волонтерлар хәрәкәте турында сөйләде.
твердотопливной котельной теперь растут. Каты ягулыклы котельный янәшәсендә хәзер сирень, гортензия һәм усак үсә. Аларны Татнефть ачык акционерлык җәмгыятенә нигез салынуга 75 ел тулу уңаеннан 75 ел игелек кылабыз бәйгесе кысаларында узган экологик акциядә катнашучылар утыртты. Саженцы были выращены в школьных биолабораториях. Утырыш барышында Кызыл Канәфер проекты активистларын бүләкләү тантанасы да булды. Бистә башлыгы Александр Севастьянов барлык катнашучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Казанкай шәһәренең 10-6 яшь балалар бакчасында юный мастер яшь оста региональ чемпионатының муниципаль сайлап алу туры узды. Әлеге чара мәктәпкәчә тәрбия учреждениеләре арасында үткәрелә. Ярышларда 5-7 яшьлек балалар катнаша. 3 көнгә сузылган сайлап алу турында балалар 4 компетенция буенча белемнәрен күрсәтте. Муниципаль сайлау этабын үткәрүнең максаты алдагы яшь оста региональ этабында катнашу өчен мәктәпкәчә яшьтәге һөнәри осталыкның элементар күнекмәләрен күрсәтү нигезендә сәләтле балаларны ачыклау һәм ярдәм күрсәтү. 2023 елдан бирле яшь оста проектында актив катнашабыз. Безнең балалар 4 компетенция буенча үз осталыкларын күрсәтәләр, бик яратып үзләренең белемнәрен күрсәтәләр, рәхәт итеп ярышалар. Муниципаль сайлау этабында мәктәпкәчә белем бирү оешмалары һәм өстәмә белем бирү оешмаларында тәрбияләнүче 32 бала катнаша. Алар 3 төрле бирем үти. Беренче өлештә һөнәр буенча теоретик белемнәрне күрсәтә, икенче бирем практик белемне күрсәтүгә нигезләнгән һәм өченчесендә волонтерлар белән эшли белү осталыгы бәяләнә. Эксперта ГИБДД работа – это нелегкая и опасная работа. Опасна потому, что на дорогах перемещаются не только законопослушные водители. Безнең балалар бакчасы 3 компетенциядә катнашты. Мин инде үземнең балалар белән горурланам. Алар матур итеп сөйли беләләр, үзләренең һөнәрләрен күрсәтә беләләр. Һәм бу ярышлар бик кирәкле. Һәм муниципаль күләмдә генә түгел, бу республиканың бер этабы да бит әле. Мондый ярышлар балаларда һөнәр турында башлангыч төшенчәләрне ныгыта, аңа кызыксыну тәрбияли, үзлектән эшләү күнекмәләрен камилләштерә дип фикер йөртә оештыручылар. Муниципаль этапта җиңгән балалар алга таба Казан шәһәрендә үтәчәк чемпионатта чыгыш ясаячаклар. Әлеге чара февраль аенда узачак һәм балалар район җирлегеннән видео элемтә аша чыгыш ясаячак. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Быел Ленинградны фашистлар блокадасыннан тулысынча азат итүгә 82 ел тулды. Әлеге истәлекле көн уңаеннан калабызда төрле хәтер чаралары узды. Узган шимбәдә Казан инновацион университеты клияте Әлмәт филиалының булачак педагоглары Январский гром хәрби патриотик чарасында катнашты. Врагу правым! Огонь! Беренче курс студентлары өчен чара тарихи экскурс кына түгел, рух көче, яңа күнекмәләр һәм командалы эшне тәрбияли торган дәрескә дә әйләнә. Студентлар аркан тарталар, автоматны сүтеп җыялар, пневматик винтовкадан атып карыйлар, беренче ярдәм күрсәтәләр һәм гранаталар ыргыталар. Ул вакыйгалар турында хәтер дөнья кыйммәтенә яңача карарга ярдәм итә ди Рәйлә Магданова һәм Олия Камалетдинова. Булачак педагоглар буларак тарихны саклап калу һәм киләчәк буыннарга тапшыру бурычы өстәмә җаваплылык тудыра дип ассызыклыйлар. Мондый мероприятиелар кирәк, чөнки безнең бабайлар, әбиләр авыр вакытларны үткәннәр. Аларга бик зур рәхмәт. Бүген бик кызык булды. Без автоматны да разбирать иттек, медицинада карадык. Бик кызык булды. Сугышка кадәр Ленинградта 3,200,000 кеше яшәгән булса, сугыштан соң бу сан 1 миллионнан чак кына артыграк калган. Аларның күбесе ачлыктан һәм салкыннан үлгән. Студентларга шәһәрне саклауның төп этаплары, камалы шартларында яшәүе, даими атларга карамастан кешеләрнең ничек эшләүләре, укулары һәм исән калулары турында сөйләделәр. Знаменитый пистолет-пулемет Судаева, ППС, был разработан. Блокадалы Ленинградта Судаевның атаклы пистолет-пулеметы эшләнгән һәм җитештерелгән, танклар ремонтланган. Блокаданы тыштан гына түгел, эштән дә халык үзүдә катнаша. Эштән бижраны үзәр өчен гаскәрләр әзерләнгән була. Бу зур ихтыяр кеше турында сөйли. Помощи изнутри, из кольца.
Это какую надо иметь силу воли и так далее. Шара ахырында Ленинград блокадасы вакытында булган ачлык турында искә төшерделәр. Ул вакытны хезмәткәрләргә 250-300 грамм, балаларга нибары 150-200 грамм гына ипи эләккән. Шул уңайдан студентлар тагын бер кат бу мөһим фактлар турында фикер алышты һәм бергәләп утырып чәй эчте. Асанриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе. Татарстан Республикасында кискен респиратор вирус инфекциялары һәм грипп белән сезонлы авыру дәрәҗәсе саклана. 2026 елның 4 атнасында инфекциянең барлыгы 11276 очрагы теркәлгән. Авыру узган атнадан 12%-ка түбәнрәк һәм эпидемия бусагасыннан 39%-ка түбәнрәк. Моннан тыш уңай табышлар структурасында грипп өлеше 51%-ка кадәр кими. Кышкы салкыннарда суык тидермәүнең ысуллары белән табиблар үз киңәшләрен бирә. Кышның икенче айы тәмамланса да, бу вакытта иммунитет еш кына какшый башлый. Салкыннан тупланган ару безне һәм балаларыбызны зәгыйфләндерә. Бу чорда табиблар туклануга аерым игътибар бирергә куша. Питание ребенка должно быть рациональным. Баланың туклануы рациональ булырга тиеш. Анда оксымнар, углеводлар һәм минераль маддәләр күп булырга тиеш. Бу ит, балык, бу яшелчә, җиләк, җимеш, кыяклыклар. Урамга чыгып, туңмас өчен һичшиксез кайнар ризык ашап чыгарга кирәк. И чтобы выходить на улицу и не замерзнуть, обязательно нужно хорошо поесть горячей пищей. Паркка яисә шәһәр читенә йөрергә чыкканда термос турында онытмау кирәк. Кайнар чәй, юкә, бөтнек яки кара чәй салкыннарда яхшы ярдәмче. 1-2 йотым җылылык балансын тиз торгызырга ярдәм итәчәк. Ләкин эчтән җылыну гына аз. Кышның 3 катлам кагыйдәсе дә бар. Беренче катлам дым үткәргеч эчке кием. Икенчесе флис тукымадан кием. Өченчесе мембраналы комбинезон. Все слои должны между собой не плотно прилегать, должно быть состояние чувства комфорта и легкости в одежде, чтобы одежда плотно не прилегала. Кыш ахырындагы кыры салкын һава тиредән дымны суыра, ялкынсыну һәм ярыклар китереп чыгарга мөмкин ди белгечләр. За 40 минут обязательно нужно нанести. 40 минут эчендә составында су булмаган махсус кремнар кулланырга кирәк. Нигездә ши, кокос, бадәм, ягъни миндаль мае яки глицерин булганнарны. Алар тире зарланмасын өчен саклангыч катлам булдыралар. Для того, чтобы кожа не повреждалась. Урамнан кергәч, әлеге катламны юып төшерергә онытмагыз ди белгечләр. Ләйсән Галиева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт яшь спортчыларның көчен, техникасын һәм характерын күрсәтү мәйданчыгына әверелде. Калабызда авыр атлетика буенча ачык беренчелек узды. 80-нән артык яшь спортчыны җыйган ярыш районда физик культура үсеше белән тыгыз бәйләнгән кеше. Татарстан Республикасының атказанган физик культурасы хезмәткәре Людвиг Васильевич Илюшкин истәлегенә багышланды. Снарядны һәрбер уңышлы күтәрү тренерларның горурлык хисе һәм тамашачыларның алкышлары белән үрелеп барды. Спортчылар физик көчләрен генә түгел, техниканы, чыдамлыкны һәм ихтиярны да күрсәттеләр. Тимур Юлдашев ярышка күрше Башкортстан Республикасыннан килә. Буранлы, карлы юллар да куркытмады ди егет. 10 ел авыр атлетика белән шөгыльләнгән дәврдә уңай якка үзгәрешләр күп булды дип уртаклаша. 40лап җиңүе бар һәм моның белән генә егет туктарга җыенмый. Стал выносливее, сильнее, это уж точно. Мин хәзер күпкә чыдамлырак һәм көчлерәк. Дисциплина барлыкка килде. Мәктәптә билгеләр яхшырды. Әлбәттә, физик әзерлегем һәм сәламәт яшәү рәвешенә карашым уңай якка үзгәрде. Здоровый образ жизни, все вот это. Кызлар 1 яшь категориясендә чыгыш ясаса, егетләрне 3 төркемгә бүлделәр. Җиңүчеләрне 2 күнегү буенча, ыргылып һәм этеп күтәрү буенча билгеләделәр. Ярышта Казан, Яршаллы, Алабуга, Бөгелмә, Әлмәт спортчылары, шулай күрше регионнар Пенза, Уфа һәм Воткинск вәкилләре катнашты. Мы такие соревнования, турниры проводим. Мондый ярышлар беренче чиратта спортчылар үзләрен сынап карый алсын өчен мөһим. Шулай ук алар мораль яктан ныгый. Җитди беренчелекләрдә катнашыр алдыннан һичшиксез шушындый ярышларда үзләрен күрсәтергә кирәк. Выступить, проявить себя. Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре хөрмәтенә турнир үткәрү, ихтирам күрсәтү һәм яшь спортчыларга авыр атлетика тарихына хөрмәт кыйммәтләрен җиткерү усулы дип билгеләп үтте дәрәҗәле кунаклар. Людвиг Илюшкин бөтен гомерен физкультурага һәм спортка багышлаган кеше. Мәгариф системасында һәм шәһәрнең физкультура сауыктыру эшен оештыруда актив эшли. Все
учреждений, в которых он Ул эшләгән барлык учреждениеләрдә спорт белән бәйле иде. Мәктәп директоры булганда ул физик культура һәм спорт дәресләре укытты. Гомер буе профессиональ спортчы булды. Төрле спорт түре белән шөгыльләнсә дә, төп профиле ул әлбәттә җиңел атлетика һәм чаңгы булып калды. Спортом он только не занимался, но основной профиль это его была, конечно, легкая атлетика и лыжи. Ярышта җиңүчеләр медаль һәм грамоталар белән бүләкләнде. Осмуриева, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең энергетик стадионында футбол буенча корпоратив кубок турниры булып узды. Анда шәһәрнең оешмалары, предприятиеләре һәм уку йортлары спортчылары катнашты. Призлы урыннар өчен 6 команда көч сынаша. Көрәш мини-футбол форматында бара. Стадион кырында балалар мәктәбе тренерлары, институт хезмәткәрләре, студентлар, сатучылар, бизнесменнар. Турнир организован спустя очень... Бу турнир шактый озак үткәрелми торды. Без аны яңартырга булдык. 6 команда катнаша. Булар Татнефть, Мустафа Өнҗәл исемендәге лицейның 2 командасы, Талант һәм Изобилие командалары. Талант командасы Стәрле тамактан килде. Калганнары барысы да Бөгелмәдән. Өченче урын өчен матчта Татнефть командасы Изобилие сәүдә шелтәре футболчыларын 3-1 исәбе белән җиңде. Финалда Киренке көрәштә Талант балалар футбол мәктәбе командасы 5-4 исәбе белән җиңде. Турнир проходит хорошо. Турнир яхшы уза. Көндәшләр барысы да көчле. Без бераз җыелмыйчарак уйнадык. 3-4 урыннар өчен ха уйнаячакбыз инде. Нәтиҗәдә беренче урын Талант балалар футбол мәктәбе командасында, икенче урын Мустафа Өнҗәл исемендәге лицей спортчыларында, өченче урында Татнефть командасы. Турнирда иң яхшы уенчыларны да билгеләделәр. Иң яхшы капкачы исеме Радель Зиннатуллинда, иң яхшы сакчы итеп лицей-интернаттан Илдан Булатов танылды. Татнефтьне тәкъдим итүче Никита Наумов иң яхшы һөҗүмче исемен яулады. Айсыл Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.